Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр, сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Татар телен һәм мәдәниятен саклау фондының идарә рәисе, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Разил Вәлиев. Хәерле көн, Разил абый. Хәерле булсын. Менә иң беренче җыен фондының китаплары турында сөйләшүдән башларбыздыр, чөнки бу бик зур мирас, зур хәзинә, зур байлык, һәм сез аларны чыгаруда менә алыштыргысыз урын тотасыз. Чыккан китаплардан башлыйк әле. Менә Мәҗит Гафури, Хади Такташ һәм Борһан Шәһидиләр турында сөйлибез бит инде. Соңгы елларда мен бигрәк тә үзебезнең бөек шәхесләр безгә багышланган китаплар чыгару белән, аларны халыкка җиткерү белән шөгыльләнәм. Бу эш белән инде без күптәннән шөгыльләнә башлаган идек. Аның башында безнең мәшһүр галимебез, академик Миркасыйм Госманов торды. Ул уйлап тапты бу шәхесләребез сериясен. Мондый серия бүгенге көндә Россиядә 2 урында гына эшләнә чыга. Ул Мәскәүдә ЖЗЛ сериясе, аны һәркем белә инде, һәм менә Татарстанда шәхесләребез сериясе. Бу нәрсәгә кирәк бу шәхесләребез сериясе дигәнгә безнең җавабыбыз күптән әзер, чөнки һәр милләтнең алтын баганалары, аны бөек шәхесләре, мәшһүр шәхесләре. Теләсә кайсы милләтне алсаң да, иң беренче чиратта аны бөек шәхесләре буенча беләләр, таныйлар. Һәм без дә үзебезнең милләтебезне дөньяга күрсәтергә телибез. Иң беренче чиратта дөньяга күрсәткәнче үзебезнең халыкка күрсәтергә телибез. Шуңа күрә безнең күпчелек китапларыбыз бүгенге көнгә кадәр татар телендә чыкты. Һәм без һәр елны 3, 4, 5, 6, 7, 8 китап чыгарып киләбез. Бу бик катлаулы эш. Чөнки бу китапларга моңа кадәр бер кайда да чыкмаган документларны, истәлекләрне без кертергә тырышабыз. Менә бу ел гына без инде 6 китап чыгарып киләбез. 3-се инде табадан төште. Менә 3-се типографиядә бүгенге көндә. Ни өчен без Мәҗит Гафурин чыгарга уйладык? Моңа кадәр мәктәптә укыганда дәреслекләр буенча без аны инде бер кып-кызыл шагыйрь итеп өйрәнә идек. Кызыл байрак турында шигырьләр язган, Совет строе турында, һәм башкалар турында. Менә без аның галимнәр белән бергәләп мирасын өйрәнгәч, шунысы кызык. Ул Башкортстанда, Уфада яшәсә дә, күпчелек гомерен үзенең мирасын Казанга атап калдырган булган, һәм аның улы әтисе Мәҗит абый үлгәннән соң Казанга безнең Фәннәр академиясына китереп тапшырган. Һәм бу документларның әле шактый дөнья күрмәгән булган. Һәм гомумән безнең китапларның күбесе дигән түгел, барысы да диярлек яртысыннан күбрәк анда кергән документларның, материалларның әйткәнемчә инде моңа кадәр бер кайда басылмаган, яисә кыскартып басылган. Мәҗит Гафурин бит моңа хәтле күбрәк башкорт шагыйрьләре биреләр иде. Анда Уфада Мәҗит Гафури исемендәге академия театры да бар, урамнар да бар, музейлар да бар, һәм башкалар. Мәҗит Гафури Уфада яшәгән, башкорт әдәбиятына хезмәт иткән, ул башкорт совет әдәбиятына нигез салучыларның берсе, әмма ләкин аның 7 буыны да, 12 буыны да һәммәсе дә илгәрләре, һәммәсе татар булганнар, һәм ул бөтен әсәрләрен татар телендә язган. Һәм бик күп әсәрләрендә татар халкына мөрәҗәгать иткән, татар халкына дан җырлаган, һәм менә бу китапны укыганнан соң чын мәгънәсендә аның татар кешесе, татар шәхесе һәм татар шагыйре, татар әдәби икәненә кеше инаначак. Без менә шушында күрсәтергә теләдек. Без һич кенә дә башкорт шагыйре булуына каршы түгел, башкортлар билгеле аңа хөрмәт күрсәтсеннәр, чөнки ул башкорт әдәбиятына бик зур өлеш керткән кешеләрнең, шушы әдипләрнең берсе. Инде моңа кадәр әлгенә аннан алда без Хади Такташны чыгардык. Хади Такташ шулай ук безнең инде атаклы шагыйрьләребезнең берсе. Мин үзем гомумән Такташка гашыйк кеше. Ул искиткеч шәхес Хади Такташ. Әле аны без белмәгәнбез икән. Без аны күбрәк мәктәптә укыганда бит инде Мөхәммәйне без укыйдык, һәм гасырлар һәм минутлар поэмасын укыйдык, мәхәббәт тәүбәсен укыйдык. Улар һәммәсе дә әйбәт, әмма ләкин аның иҗаты күпкә катлаулырак, күпкә байрак икән. Аның Казанга килгәч нинди трагик җыллар, трагик җырлар кичерүе, менә булар һәммәсе дә бу китапта тупланган. Әйнә Борһан Шәһиди турында сөйләп китсәк, Борһан Шәһиди гомумән татарда моңа кадәр ул дәрәҗәдәге шәхес булдым икән. Ул бу районның Кишер Аксу авылында туган, үскән, 15 яшькә хәтле шунда яшәгән. Аннан соң Казакъстанда бераз вакыт яшәп алганнан соң Кытайга күчкән.
анда ул икътисад белән дә шөгыльләнгән, сәүдәгәрлек белән дә шөгыльләнгән, һәм кирип китеп, Кытай дөньясына, Кытай тормышына кирип китеп, бик зинтекләп, тирәнтен Кытай телен өйрәнгән, Кытайның фәлсәфәсен өйрәнгән, тарихын өйрәнгән, һәм Кытайда иң атаклы шәхесләрнең берсенә әверелгән. Һәм вафаты вакытында инде ул инде чак кына 100 яшен тутырмыйча вафат була. Ул инде Кытайда 1 миллиард вакытта 1 миллиард кеше яшәгән Кытайда 1 миллиард кеше яшәгән бөек дәүләтнең Кытайның җитәкчесе Мао Цзэдунның урынбасары булган. Моңа кадәр татарда ул дәрәҗәгә ирешкән шәхес юктыр. Һәм ул галим буларак та искиткеч зур галим булган. Аның уйгыр, Кытай, урыс сүзлек үзгәрән итәрә. Ул 500-600 битлек сүзлек, искиткеч катлаулы сүзлек, һәм шушы сүзлек бүгенге көндә дә хәрәкәттә, бүгенге көндә дә аны кулланалар, һәм Кытай галимнәре үзләре язалар. Без ниндидер булса бер бәхәсле сорау килеп чыкса, тел мәсьәләсендәме, әдәбият, тарих буенча без Борхан әфәнде янына киңәшкә килә идек диләр. Ул бит Кытайның атаклы галимнәре моны яза. Һәм ул гомумән Кытайда мөселман оешмасының, мөселманнар белән эшләүче оешманың җитәкчесе була. Искиткеч тормыш юлын кылган гамәлләрен күрсәң, белсәң, ул аның белән сакланмышы мөмкин түгел. Ул культура революциясе дигән революция булды бит анда. Хонвебиннар чоры. Ул вакытта ул 8 ел буе төрмәдә дә утыра. Гомумән аның язмышы бик катлаулы. Аның турында төрле фикерләр дә йөри, бәхәсле фикерләр дә бар. Билгеле бөек шәхесләр янында һәр вакытта бәхәсле фикер булмыйча калмый инде ул. Һәм әдип тә булган икән, пьесалар. Искиткеч аның ул шигырьләр дә язган, ул пьесалар да язган. Аның пьесалары уйгыр телендә Кытайда театрларда куелган. Гомумән искиткеч кызыклы шәхес. Менә без әле генә типографиягә төшереп җибәрдек тагын 3 китапны. Муса Җәлил турында, Муса Җәлил документларда дип атала ул. Аның төзүчесе Рамил Исламов булды. Фәнни редакторы Искәндәр Гыйләҗев. Монда 500-дан артык 600-га якын документ кирде. Һәм бу документларның 57% бүгенге кадәр бер кайда чыкмаган. Муса Җәлилне бит ачар өчен аның шигырьләрен укуына җитми. Шигырьләрне уку бик кирәк әсәрләрне уку. Әмма ләкин документлар шулай бик документлар сөйли дигән сүз бар бит. Документлар шулай бик күп нәрсәне сөйли. Һәм бу китапны укыганнан соң шулатлы Муса Җәлил турында безнең мәгълүматыбыз арта, һәм без аны өр-яңадан ачкан кебек булабыз. Соңгы елларда безнең бөек галимебез, мәгърифәтчебез Нәкый Сәмбәт турында шулай ук шау-шулар да булып алды, әсәрләр дә дөньяга килде. Гомумән Нәкый Сәмбәт турында гомер буена аның яшәгән гомерендә бик кызыклы вакыйгалар булган, кызыклы да, кызганыч та вакыйгалар. Аны җирегәнчеләр төркеменә кертеп инде шактый вакыт изалап та йөрткәннәр. Гомумән ул искиткеч үз әйтмешчә тискәре һәм принципиаль кеше булган. Ул үз сүзеннән, үз фикереннән бер кайчан да кире кайтмаган, һәм үз линиясен, үз юлын һәр вакытта дәвам иткән. Һәм менә без әлеге дә баягы документларны архивлардан өйрәнеп, шәхси архивларыннан, үзенең шәхси архивыннан өйрәнеп, Йолдыз Исәнбәт аша, аның кызы аша, аны документларын таптык. Миләүшә Хәбетдинова бу китапның төзүчесе бик зур өлеш кертте. Һәм бу китапта шулай бик күп моңа хәтле дөнья күрмәгән документлар урын алган. Ул шулай бик тә кызыклы китап булачак. Шуннан да Нәкый абый ул үзе бер институт, үзе бер шәхес, бер тау кебек бер шәхес бит инде. Мин аның бөек шәхес икәнен моңа хәтле дә белә идем, ләкин менә бу документларны укыганнан соң бу истәлекләрне укып минем алда Нәкый Исәмбәт тагын бер башка үсеп китте. Аннары безнең бер уникаль гаилә бар безнең татар халкында, иҗатчылар гаиләсе, ул Яруллиннар. Эш буын шәхесе Захидулла Яруллин, Фәрид Яруллин, Мирсәид Яруллин, Захидулла Яруллинның ике улы Фәрид белән Мирсәид. Өчесе дә композиторлар, өчесе дә атаклы композиторлар. Фәрид Яруллин гомумән дөнья күләмендә танылган композитор, Мирсәид Яруллин шулай ук Россия күләмендә һәм татар дөньясында бик тә мәшһүр композитор. Захидулла Яруллин заманында татар музыка сәнгатенә нигез салучыларның берсе, Тукай маршын язган кеше. Менә бу гаилә турында, бу шәхесләр турында моңа кадәр әле бу күләмдә китапны чыккан юк иде. Монда да шулай ук моңа кадәр басылмаган әсәрләр бик күп булды. Аннар тагын бер нәрсә әйтер идем. Бу китапларны чыгару бик кирәк.
Буларның кирәклек турында бер нинди бәхәс булырга мөмкин түгел. Әмма ләкин кемдер яисә кайсыдыр оешма ярдәм итмәсә, без моны галимнәр кеше белән генә һич кенә дөньяга чыгара алмас идек. Моның өчен без бик рәхмәтле Татнефть җитәкчелегенә, Наил Магановның җитәкчесенә, алар безгә даими ярдәм итәләр һәм шулай ук менә Борхан Шаһири китабын чыгарганда безгә Таиф ярдәм күрсәтте. Әгәр дә шундый шәхесләр, алар үзләре дә үк шәхесләр, шулай ук әгәр дә шәхесләрне чыгарга ярдәм иткәннәр икән, димәк алар да шәхесләр киләчәктә дә ярдәм кулын сузсалар, без мондый китаплар чыгаруны әле дәвам итәрбез. Иншалла шулай. Яруллиннарның төзүчесе кем булды? Яруллиннарның төзүчесе консерватория укытучы ике галимә. Ике галимә менә чыккач күренсез кемнәр икән, алдан әйтеп тормыйм. Ярар. Менә Борхан Шаһиди рус телендә чыккан, башкаларның айырмалы буларак әйме? Борхан Шаһиди башта татар телендә чыккан иде. Татар телендә чыкканнан соң безгә бик күп мөрәҗәгатьләр килә башлады. Татарның шундый бик шәхесе бар икән. Нишләп аны без белмибез? Рус телендә татарчаны бик яхшы белмәгән татарлар да сорый моны, башка милләт вәкилләре дә сорый. Чыннан да ул татар кысаларына гына сыя алмый. Татар бик милләт булса да, аның кысалары барыбер шикле күп дәрәҗәдә. Без аны инде рус телендә чыгарып, дөньяга рус телен белгән даирәләргә җиткәргә булдык. Бер кызык вакыйга, Борхан Шаһири турында китап чыккач, ул китапны Кытайның Казандагы консулына күрсәткәннәр. Ул вакытта күрсәткән вакытта Кытайдан бер делегация килгән булган. Борхан Шаһири дип әйтеп, аны ул китапны күрсәткәннән соң бу делегация вәкилләре аягыра торып баскан. Алар да димәк бүгенге көндә дә әле Борхан Шаһири шундый зур дәрәҗәдә Кытайда. Менә шуннан да горурлык уята торган әйбер. Разил абый, менә бу китапларны эшләү, бу бит инде фәнни аппарат җирлегендә башкарыла. Бу коточкыч зур хезмәт, моңа ничек өлгереп бетәргә кирәк дип әйтим. Булышучылар кешеләре күптер инде. Билгеле, моны җыен фонды үзегенә башкарып чыга алмас иде. Билгеле, Миркасым ага Османов исән вакытта ул бу йөкне тартып барды, аның тирәсеннән укучылары, галимнәр тупланган иде. Ул галимнәр, ул укучылар бүгенге көндә дә безнең белән бергә, китапларны бергә эшләйбез. Әмма ләкин бу серияне дөньяга чыгару турында фикер тугач, без Миркасым ага Османов белән Тимер Шәрипов улы Шәймиев янына барган идек. Ул бик хуплады безнең бу фикеребезне һәм әйтте: "Менә Миркасым, син алыну моңа бик әйбәт. Без бу эшне фән нигездә фәннәр академиясе белән бергәләп эшләсәгез яхшы булыр" дип. Һәм Миркасым ага киткәч тә без бу фикерне күңел турыбызда йөрттек һәм бу эш белән бүгенге көндә безгә ярдәм итүдә иң актив эшләүчеләрнең берсе фәннәр академиясенең вице-президенты Дания Захидуллина. Шулай ук фәннәр докторы, академик, аның ярдәме безгә бик тә кирәк һәм ул билгеле үзе генә түгел, үзе тирәсендә галимнәрен дә бу эшкә җәлеп итә, безгә ияли дә бик үзенең хезмәтен күрсәтә, башка институтларда фәннәр академиясе гомумән безнең иң төп терәкләребезнең берсе. Киләчәктә шулай эшләрбез. Һәр китапны чыгарыр алдыннан иң беренче без нәрсә эшлибез? Башта җыен фонды фәннәр академиясе белән бергәләп җыелышып, кемнәрне чыгарырга, мәсәлән, киләсе елга кемнәрне чыгарырга кирәк. Шуңа бер фикергә килгәннән соң, без шушы аерым бер китапны чыгару өчен, әзерләү өчен иҗат төркеме туплый башлыйбыз. 2 кеше буламы, 3 4 5 6 яисә бер институт алынамы бу эшкә. Менә шушы иҗат төркеме туплаганнан соң, алар китапның проектын эшлиләр, анда нәрсәләр керергә тиеш, һәм без ул документларны, ул истәлекләрне каян эзләп таба алабыз һәм эшкә тотынабыз. Менә ел дәвамында шулай эшлибез һәм менә ел азагында инде безнең уңышлар дөньяга чыга. Разил абый, менә бер әңгәмәдә әйткән идегез, бу шәхесләр барлыгы туплый торгач 500-гә җиткән иде дип. Ләкин аларны ничектер кыскартырга туры килгән, әйме? Булды, андый хәл булды. Бу шәхесләребез сериясен эшләү, дөньяга чыгару фикере тугач, Миркасым ага безгә мондый эш кушты. Кем безгә ди бу Туфан ага Миңнуллинга һәм миңа. Менә мин ди үзем шәхесләрнең исемлеген төзим. Сез дә һәр берегез ул исемлекне төзегез, аннары без аны исемлекне кушабыз да, аннары бергәләп расларбыз. Шул исем бергә кушканнан соң 500-дән артык шәхес килеп чыкты. Миркасым ага әйтә: "Юк, без бу 500 шәхесне бер кайчанда чыгарып өлгерә алмаячакбыз, безнең гомеребез чикле" ди. Аннан соң кыскарттык без аны, кыскартканнан соң тагын җыелып утырсак 300-гә калган. Буны да чыгарып бетер алмыйбыз ди. Аннан соң тагын бер кыскартканнан соң анда калды 113 шәхес бүгенге көндә.
13 шәхес исемлек буенча без эш алып барабыз. Инде менә 70тән артыгын чыгардык. Әле әгәр дә Ходай Тәгалә гомер бирсә, калган да чыгарып өлгеребез дип уйлыйм. Кызык һәм кызганыч дип әйтәм мин дә, хәлләр дә була моны чыгарганда. Чөнки безгә төрле кешеләр мөрәҗәгать итәләр. Менә моны чыгарсагыз иде, моны чыгарсагыз иде, үзләрен чыгаруын сораган кешеләр дә була. Әмма ләкин без бер принцип куйдык. Бакыйлыкка күчкән шәхесләрне генә чыгарабыз. Чөнки исәннәр алар булай да исән, алар үзләрен булай да күрсәтә алалар. Әмма ләкин бу безнең шартыбызны белмәгән ахрысы бер бик шәхесебез безгә мөрәҗәгать итте. Менә мин инде шактый эшләр эшләдем, яшем дә бара әкренләп, сез минем турыда китап чыгара алмассыз микән? Шунда Миркасым ага әйтте, сез безнең шартны беләсездер бит инде. Юк дип белмим ди. Менә без бит бакыйлыкка күчкән шәхесләрне чыгарабыз. Әгәр дә сез шуңа риза булсагыз, без каршы түгел. Сез шуннан лайык кешеләр. Теге бездәге галиме шарыкыл тапкылды да кул сызлап килеп барды. Шуннан да кызык. Инде менә бу минем уйлавымча Владимир Ленин әйткән бит әле, программа минимум, программа максимум дип. Булса инде менә бу 500 шәхесне шулай еллар уза күрәсең, без әкрен генә чыгарып бетеребез, шуңа барабыздыр инде күрәсең. Бездән соң килгән булар, бездән соң киләчәк булар. Аларга да эш калсын. Инде Разалия, үзегезнең юбилей елы бит инде менә быел 2022 ел, һәм шул уңайдан да сөйләшәсе килгән иде. Менә хәзер бит инде сезнең иҗат эшенә вакытыгыз күбрәктер дип беләм. Элек бит инде дәүләт эшендә идегез. Хәзер минем уйлавымча вакыт бардыр. Әллә барыбер җәмәгать эшләре белән җитешергә читенме? Хәзер вакыт күбрәк билгеле иҗат өчен. Мин аннан сорыйлар һәр вакытта, син дәүләт эшендә бик озак эшләдең. Мин 30 ел буена депутат булдым, комитет рәисе булдым дәүләт советында. Аның плюслары да, минуслары да бардыр. Булгандыр инде. Минусларның билгеле вакыт җитмәү, вакыт бик күп вакытны ала ул. Кирәкле, кирәкмәс җыелышлар да бар, аның кирәклеләр дә бар, җыелышларның кирәксезләре дә бар. Әмма ләкин син анда барырга тиеш, утырырга тиеш, чыгыш ясарга тиеш, һәм башкалар. Шуңа күрә иҗатка вакыт азрак калды. Әмма ләкин аның плюслары да бар. Мин дәүләт советында эшләгән вакытта, депутат булган вакытта күпме кешеләр белән очраштым. Күпме кеше миңа килеп үзенең язмышын сөйләде, үзенең ачык хәсрәтләрен сөйләде, үзенең проблемаларын сөйләде. Алар бит бөтенесе дә минем күңелгә кирип калды. Һәм алар минем язачак әсәрләремә мая булып тора бүгенге көндә. Мин әсәр нәрсә ул? Теләсә кайсы әсәрнең үзәгендә кеше язмышы ятырга тиеш. Әгәр дә анда кеше язмышы ятмый икән, ул әсәр башка кешегә дә кызык түгел. Чөнки ул кеше аны укыганда үзенең язмышы белән чагыштырып укый. Кай вакытта үзенең язмышын таба алганда, яисә мин булай булыр идем, мин булай булмас идем дип уйлый. Шуңа күрә язмыш бик тә кызыклы нәрсә. Язучы ул бер кеше әйткән бит, язучы кем ул? Әдип кем ул? Әдип ул биография дигән. Әгәр синең биографияң бар икән, биографияң бай икән, синең иҗатында шул кадәр бай. Мин шактый нәрсәләр күрдем бу дөньяда. Менә шул биографияны күргән нәрсәләрне кагазга төшерәсе генә калды. Мин бит заманда Чечняда да булдым, мин бит заманда Афганстанда да булдым. Аларны битәр язмаган мин иркенләп, чөнки теге вакытта беренчедән язарга вакыт булмады. Икенчедән әле кайбер нәрсәләрне язарга ярамый иде. Чөнки Афганстанда сугыш барганда хәлләрне язу 25 елга тыелган иде. Ул вакыт узды инде хәзер. Бүгенге көндә җиң сызганып язарга була. Булары минем шулай күңел эше. Мин буларны иҗат дип карыйм, шулай ук. Мин һәр эшкә иҗат дип әйтеп карарга тырышам. Булай гына теге казнашы дип карамыйм мин аңа. Әгәр дә без бу шәхесләребезне дөньяга чыгарабыз икән, илгеле бу татар халкының куәтен арттырачак, мәгълүматын арттырачак. Һәр кеше бит үзенең, мәсәлән, мин кем дип әйтмим бит ул, яисә үзенең кем икән күрсәтергә теләсә, мин шундый нәселдән чыккан дип әйтә. Минем әтием шундый кеше, бабаларым, әбиләрем, борынгыларым, минем нәсел-нәсәбем шундый булган дип горурланып йөри кеше. Милләте шулай ук. Менә безнең милләттә шундый кешеләр чыккан. Безнең милләттә шундый кешеләр бар дип горурланып сөйләрлек булса, ул кеше беркайчан да үзенең милләтеннән йөз чиермәс, үзенең туган теленнән, үзенең тарихыннан йөз чиермәс. Шуңа күрә кеше никадәр күбрәк мәгълүмат ала, шул кадәр үзенең милләтенә йөз белән ныграк борыла. Билгеле, бу китапларның тиражы бик зур түгел, 1000 ярым гына. Әмма ләкин без бүгенге заманда аның җаен таптык. Техника заманы, без аларның электрон вариантларын интернетка да куябыз, энциклопедия ярдәм белән һәм татнефть ярдәме белән. Шуңа күрә аларның даирәсе, аның укучылар, танышучылар даирәсе көннән-көн киңәя арта бара. Язучы шагыйрь буларак, менә язасы килгәнне язырга теләү ансы табигый инде, һәрбер автор, һәрбер әдип өчен. Ә менә замана ниндидер ашыгыч темаларны каршыга куямы?
Билгеле, менә бүгенге заман турында язасы килә, әмма ләкин бүгенге заман турында язу бик катлаулы. Бер заманны Әмирханага Яникидан ул билгеле үзе исән вакытта инде мин сораган идем. Әмирханага менә бит шул катлаулы заманда яшибез бүгенге көндә. Дөнья булганна, әллә нәрсәләр, әллә инде вакыйгалар була. Сез ул алар турында язарга уйлыйсызмы? Дигәч, Разил ди. Миңа бит 90 тулып килә. Мин менә 7 яшьтә нәрсә булганны барысын да хәтерлим. Иртә белән нәрсә ашаганымны хәтерләйм. Шуңа күрә дә менә ул яшькә җиткәнче бүгенге вакыйгалар күз алдына торган вакытта язарга иде. Билгеле, мин мәкаләләр язам, очерклар язам, әңгәмәләр оештырабыз һәм башкалар, әмма ләкин зуррак нәрсә язасы килә. Нәрсә язасым килә мин бүгенге көндә. Мин бит 30 ел парламентта эшләдем. Мин ул даирәне шактый яхшы беләм. Ул даирә турында язган кеше әле моңа кадәр юк. Мин бит Татарстан, Россия мөнәсәбәтләрендә бик яхшы беләм ул вакыттагы 80-90 еллардан башлап Россия белән Татарстан арасында шартнама проекты әзерләгән вакытта мин анда комиссия әгъзасы идем Татарстан тарафыннан. Мин Мәскәүдә, Кремльдә дә, башка җирләрдә дә шәкәшүләрне бөтенесендә ике якның шәкәшүен үз күзләрем белән күреп анда катнаштым. Аннан соң үзебездәге хәлләр, дәүләт советында, хөкүмәттә, президент аппаратында, хакимияттә, район хакимиятләрендә анда бит терек кешеләр эшли. Югыйсә читтән караган кешегә алар нидер бер чиновниклар гына булып күренә. Әмма ләкин ишенә керсәң, анда әллә нинди катмарлы хәлләр, катмарлы язмышлар бар, катмарлы багланышлар бар. Шуңа күрә менә буларны ничек итеп матур итеп күрсәтергә, бер кешене дә артык рәнҗетмичә генә билгеле инде андагы кешеләр үзләрен танырга тиеш, кайберләр танымаслар да бәлки, әмма ләкин ул тормыш шулай бик тә кызыклы тормыш. Һәм менә киләчәктә мин бу эшкә тотынырга уйлыйм дип мин тотындым инде. Чөнки минем үзем алып барган кыска гына булса көндәлекләрем бар. Миндә ул елларда чыгыш ясаган кешеләрнең истәлекләре бар, аларның чыгышларының копиялары бар һәм башкалар. Мин Дәүләт Советының архивында да шактый эшләдем, өйрәндем, һәм аларның копияларын да үземә күчереп алдым. Гомумән язар өчен миндә шимал ис киткеч күп, язарга да язарга гына. Вакыт һәм сәламәтлек керә. Шуннан да иншалла шулай булсын, без аларны күреп куанырга насыйп булсын дигән теләктә калабыз. Разил абый, инде менә теге яшьлеккә, балалыкка кайтыйк әле. Менә без сабый вакытта Ялкын журналын укып үстек һәм без аның азаккы битеннән башлыйдык. Чөнки анда әкиятләр чыга. Төрле халыкларның әкиятләре һәм анда сез эшләгәнсез икән аларны күбесен тәрҗемә итеп, әзерләп бастыруда. Ул әкиятләр китап булып та чыкты бугай. Алар инде 3 китап булып чыкты, хәзер 4-нчесе чыгар, Алла бирсә. Мин менә 1972 елда Ялкын журналында эшли башлаган идем. Шуннан бирле журналның соңгы битендә әкиятләр чыгып килде. Бер заманыбызда җиткән инде дип бер 20 ел узгач туктатып торган идек. Әмма ләкин укучылардан хатлар килә башлады. Әкият кая китте, әкият кирәк дип, шуннан соң без аны яңадан башладык. Бүгенге көндә мин инде дөнья халыкларының 500-дән артык әкиятен татарчага тәрҗемә иттем. Әле киләчәктә ничек булыр белмим. Ничек әкият? Әкият ул бала чага өчен генә түгел, уллар өчен дә бик кызык. Безнең дөньяда без бер караганда әкият. Әкиятләрдә безнең үткәнебез дә бар, бүгенгебез дә бар, киләчәгебез дә бар. Әкияттә бит анда реаль тормыш та бар, анда мәкаль әйтем дә бар, анда шигърият та бар, образлы фикер бар анда. Анда тарих та бар халыкның. Анда гырыф-гадәт та бар, йола да бар, анда фантастика да бар, анда криминалистика да бар. Нәрсә генә юк анда. Әкиятләргә бөтен сәясәгән, шуңа күрә әкиятне үскән бала, ул инде бай күңелле бала булырга тиеш. Разил абый, сезнең һәрбер очракка берәр төрле шигырь әзерләп килә торган гадәт бар, күкрәк кесәсеннән генә. Бүген дә шуны эшләсәк бик күркәм булыр икән. Шагыйрьдән шигырь көтелә бит. Элек мин кесәгә китап тыгып бирәм. Хәзер инде телефон, iPhone тыгып бирәм. Заманасы шулай, заманасы шунда күчте. Билгеле мин китапны, кагаз китапны, традицион китапны укырга яратам. Менә юлда йөргәндә билгеле инде булар да кирәк, булар да бик файдалы, бик кирәк бу. Мин бары җыр көйләдем. Мин күмәч тапшырмадым. Күккә акча чимәдем. Кемгәдер баш таймадым. Мин бары җыр көйләдем. Сату алуны белмәдем. 20дә өйләндем. Дошманнар гайбәт сөйләде. Мин бары җыр көйләдем. Пегасларга атланмадым. Парнасларга менмәдем. Йөрәкләрне дә ватмадым. Мин бары җыр көйләдем. Алар бергә учак якты. Мин ялгызым көйрәдем. Хорда җырлап булмас ахры, мин ялгыз җыр көйләрмен.
Мин ялгызлыкны яратам, шуңа күрә. Иҗат кешесенә ул хастыр инде. Разил әби, сезгә бик зур рәхмәт. Менә үзегез ниятләгән шушы иҗади әйберләрне зыкысын чыгарып, сатып, әйбәтләп рәхәтләнеп эшләргә насыйп булсын иде. Без сезгә шундый теләктә калабыз. Амин, шулай булсын, рәхмәт. Тапшыруда катнашкан өчен үзегезгә рәхмәт. Студиябезнең бүгенге хөрмәтле кунагы татар телен һәм мәдәниятен саклау җыен фондының идарә рәисе, Татарстанның халык шагыйре Габдулла Тукай премиясе лауреаты Разил Вәлиев булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам, бергә булыйк, бердәм булыйк.